Америка фәлсәфәчесе һәм психологы Уильям Джеймс дахиларны айырып торган сыйфатлар ул тырышлык һәм үз максатларына зур игътибар дигән. Дахилыкның 1% сәләт булса, калган 99-ы тырышлык һәм хезмәт сөюдән гыйбарәт. Бу сүзләр ислам фәненең алтын гасырында хезмәт куйган галимнәрнең күбесенә туры килә. Һичшиксез, алар барысы да гаять акылга ия булганнар. Әмма аларның барлык казанышлары тырыш булу һәм сабырлык белән хезмәт итүгә нигезләнгән. Галим астроном Әбел Хусейн Габдрахман ибне Гомәр әс-Суфи көнбатыш чыганакларда ул Азопи буларак билгеле. Нәкъ шундый галимнәрнең берсе булган. Ул 903 елда Рей исемле Фарсы шәһәрендә туган. Астрономия өлкәсендә тикшеренүләр үткәргән Габдрахман әс-Суфи элеккегә буын галимнәренең хезмәтләрен җентекләп өйрәнә һәм фән үсеш юлында яңа чор башланып китүен билгели. Әмир Әдүд әд-Дәуланың Исфахандагы сараенда яшәп, ул грек теленнән астрономиягә багышланган китапларны тәрҗемә итә, беренче чиратта Птолемейның Алмагест хезмәтен. Алмагест нигезендә галим хәрәкәтсез йолдызлар китабын яза. 48 йолдызлыкның 1017 йолдызын тасвирлап, аларның урнашуын, яктылыгын сурәтләп, Габдрахман әс-Суфи каталог төзи. Ул борынгы грек хезмәтендә тасвирланган йолдызларга гарәп исемнәрен тага һәм астрономик билгеләмәләр белән терминнар кертеп җибәрә. Аларның 94-те бүгенге көндә төрле ил астроном галимнәр тарафыннан кулланыла. Алмагест китабын өйрәнеп язган хезмәтендә Габдрахман әс-Суфи 4 мөһим нәтиҗә чыгара. Беренчедән, Птолемейның кайбер теорияларын тәнкыйтьли һәм тикшеренүләр нәтиҗәсендә ясаган үз дәлилләрен китерә. Икенчедән, йолдызларга үзенчәлекле гарәп исемнәре бирә. Өченчедән, ул бу йолдызларга 2 төрле тасвирлама ясый. Дүртенчедән, галим йолдызларның зурлыгын, күләмен һәм урнашуын сурәтләп, йолдыз төркемнәренең таблицасын ясый. Габдрахман әс-Суфи илгәреләрне узып китә. Ул теге яки бу күк җисемнәренең ераклыгын исәпләү өчен формула чыгара. Соңрак әлеге формула гасырлар дәвамында кулланыла. Шулай ук галим астрономик әсбапларны камилләштерүгә дә үз өлешен керткән. Астролябия гасырлар дәвамында астрономнарның алыштыргысыз коралы була. Галим аны да бераз үзгәртә, аның төгәлрәк хисаплар чыгаруына ирешә. Габдрахман әс-Суфиның математикада тирән белемгә ия булуын аннан соң яшәгән Бируни белән Ибне Юныс билгеләп узганнар. Габдрахман әс-Суфи хезмәтләре мөселманнарга гына түгел, көнбатыш галимнәренә дә йогынты ясаган. 13-нче гасырда язылган 4 томлык Кастилиянең короле Альфонсо 10-нчы астрономия хикмәте китабының күп өлеше Габдрахман әс-Суфи һәм башка мөселман астрономнары хезмәтләренең тәрҗемәләреннән торган. Кызганыч, бу китапта чыганаклар күрсәтелмәгән, ә автор итеп тәрҗемәчеләр билгеләнгән. Әмма чагыштырып караганда нигезендә әс-Суфи һәм башка мөселман астрономнарының хезмәтләре ятканы аермачык күренә. Бүгенге заман фәненә иң зур йогынты ясаган 3 галим астрономнарның берсе Әбел Хусейн Габдрахман ибне Гомәр әс-Суфи 986 елда 82 яшендә Багдад шәһәрендә вафат була. Безнең көннәрдә аның ачышлары вә казанышлары хөрмәтенә айның бер кратерына галимнең исеме бирелә.